Һәр көнне менә шулай без су сибәбез, кое суы белән. Сөйләйдә яшәүче Ольга Долгова эссе көннәрдә су юк дип аптырап тормый, ишек алларында урнашкан коедан файдалана. Яз, җәй буе чәчәкләргә дә, бакчадагы яшелчәләргә дә суны шуннан сибәләр. Суны алу өчен махсус насосда җайлаганнар. Кое суы белән тозлаган кыяр помидорлар аеруча тәмле була ди хуҗабикә. Менә без җәй буе, менә безнең шунда летний кухня, мин шунда засолка белән занимаюсь, шушы кое суы белән кулланабыз. Сибәргә гел кое суы кулланабыз. Менә шул инде. Кое бик выручает безне. Элек Сәүләй авылында коелар йорт сайын булса, хәзер санаулы гына гаилә башлыгы сүзләренчә, бу кое тарихи санала. Бер гасыр элек казылган булса кирәк. 2010 елда булган корылыкта да суы кимемәгән. Тәме буенча өйдәге краннан ага торган судан күпкә аерыла ди хуҗалар. Әби карчыклар инде киен тәшиләк белән безгә төшәләр суы. Суы өстемне шулай. Монда бер-ике колодецлар бар, алып почему-то алардан алмыйлар, бездән алалар. Сезнең кое суы өстемне. Безнең вообще төши тәмдә түгел. Натуральный теге чишмә суы. И йомшак. Бигрәк тә җәен кайбер авыл җирлекләрендә су проблемасы бар. Авылның беренче башында бакчага су сибүчеләр булса, икенче урамга аның килеп җитмәү чираклары да күп. Коелары булган Долговлар исә судан иркен файдалана. Адилә Барханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.